Хәерле иртә, хөрмәтле бакчачылар, бакча яратучылар! Бүген без сөйләшүне шулай ук Идел бакчачылык ширкәтеннән алып барабыз. Билгеле, бүген күп кенә бакчачыларны кызыксындырган мәсьәләгә тукталырбыз, ягъни алманы ничек быел хәл итәргә аны. Чөнки, ни әйтсәң дә, быел ел шундый килде, эссе булды, алма иртә өлгерде, әле сентябрьнең ахырларында өлгерергә тиешле алмалар да хәзерге вакытта инде өлгереп коелалар. Менә мин шушы көннәрдә генә Актанышның 300 еллыгына кайтып килгән идем. Шул вакытта кайтуга инде бөтен җир алма белән тулган. Нәрсә эшләтергә? Билгеле, аны терлекләргә ашатырга мөмкин, ашлама итеп тә күмәргә мөмкин, ләкин эшкәртсәң, аның файдасы зуррак. Ягъни аның беренче чиратта менә согын чыгарган вакытта аны инде кыш буе файдаланырга мөмкин. Без дә инде уйладык-уйладык та, монда кыелган алманы, билгеле, без юк вакытта җил чыгып монда, яңгырлар явып, күбесе җиргә кыелган, шактый өлеше инде. Шуңа күрә инде аны сок ясарга булдык. Менә үземнең улым белән инде бергә хәзер шуларны, алмаларны җыеп, сок чыгарырга уйлыйбыз бүген. Әйдә, улым, җый сал. Әйдә. Әйбәтрәкләрен сал, матурракларын. Шулаймы? Әйдә. Менә алманы җыеп алганнан соң ике кат җудык һәм инде аның эреләрен икегә ярдык. Бу инде чыгарырга мөмкинлек тудыра моның эченнән. Монда электродвигательне включать итәргә кирәк һәм инде безнең хәзер чыгарырга да мөмкин. Согын чыгарганнан соң шушы сокны инде кастрюльләргә салып кайнатканчы, кайнатырга кирәк түгел, Кайнап чыкканчы җылытырга тотарга кирәк утта. Шул вакытта инде андагы бактерияләре инде әчемәсен өчен шулай, атмасын өчен банкалар. Аннан соң инде банкаларны стерилизовать итеп, инде капкачын да шулай ук аларга тутырып шушы сокны, кайнап чыга язган сокны банкаларга тутырып сакларга куярга мөмкин. Инде моны бер ел да сакларга мөмкин, ике ел да сакларга мөмкин. Шуңа күрә кыш буе рәхәтләндереп Сок эчеп чыгаргач, аларны чокырга тутырганчы, билгеле, сок эчүе әйбәтрәк, аның белән ул организм өчен дә файдалы, барсы өчен дә файдалы. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, хөрмәтле бакчачылар. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.